Эфирден алықлар вақты студияда Алсынуриева исәмісіз. Бүгінгі шарлышының түп темлары. Этлер хüжүм итә. Әлмәтләр бәлә каза булдырмаска тырыша. 5 кешек һәм шушы базада эшләүче хезмәткәрләрнең бер генә теләге аларны приют каза торган. Юллар имин булыр бергәләп. Ознакайда мотоспортны яратучылар сезонны яптылар. Безнең районда инде берничә ел рәттән Enduro 16 дигән мотоклуб эшләп килә. Мотор һәм уңайлы булуын теләсәң, үз фикереңне әйт. Калабызда безнең ишек алды буенча очрашулар дәвам итә. Әгәр дәгән 50%-тан артыграк кешеләр риза дип тавыш бирсәләр, икенче елны әлеге ишек алдында төзелеш эшләре башланачак. Әлмәтләр 2026 елга төзекләндерү программасына кергән йортларда яшәүчеләр белән очрашулар дәвам итә. Эшләр башланыр алдыннан халык белән кимендә 3 очрашу уздырыла. Кураторлар яңартылган ишек алдының беренче схемаларын тәкъдим итә, программаның планнары һәм мөмкинлекләре турында сөйли. Шулай халыкның тәкъдимнәрен һәм теләкләрен исәпкә ала. Зарипова 33, Ленина 203 адреслары буенча узган очрашуда без дә булып кайттык. У вас здесь резиновая крошка, и мы ни в коем случае не хотим вам ухудшать здесь ситуацию и влезать это все оружие. Ленин урамы буенча 203 һәм Изаил Зарипов проспекты буенча 33 йортлар каршындагы территория зур. Бирдә балалар һәм спорт мәйданчыклары, парковка зонасы инде бар һәм алар яхшы хәлдә дип белгечләр. Шуңа күрә нигездә юл өслеген яңартырга, яктырту приборларын алыштырырга һәм өстәргә кече архитектура формаларын куярга планлаштыралар. Халык үз чиратында безнең ишегалды программасы ярдәмендә хәл итәргә теләгән берничә мәсьәләне белдерде. Алар шуп чыгару зонасын яңартырга, парковканы киңәйтергә, яктырту элементлары өстәргә һәм балаларга да коляскалы әтиәнләргә дә уңайлы булсын өчен подъезд янындагы керү зонасын төзекләндерергә тели. Раил Галимовна территорияны яшелләндерү мәсьәләсе дә борчый. Зур агачлар утыртсалар, бик шат булыр идем дип ассызыклый. Край города, да, зелень не помешало бы, особенно большие деревья, может быть, у нас здесь, потому что немножко и ветра много. Вот в этом плане немножко, может, большие деревья чуть-чуть бы снизили ветровую нагрузочку. Белгечләр барлык әйтелгән тәкъдимнәрне теркәп куйды. Исегезгә төшерәбез, безнең ишегалды программасы буенча финанслау конкрет ишегалдына түгел, ә тулаем районга бирелә. Мы будем рассматривать как и городские дворовые территории. Без шәһәрдәге территорияләрендә, авыл җирлекләрендә урнашкан күп кенә ишегалларында да эшләр алып барачакбыз. Мисал өчен, киләсе елда Түбән Мактама бистәсендә күп кенә ишегаллары яңарачак. 6 төрле стандарт эш башкарабыз. Юл өстлекләрен яңартабыз, яктырту, балалар өчен спорт җиһазлары, көнкүреш җиһазлары буенча эшләрне эшлибез. Кирәк булганда территорияләрдә чүп-чар ату зонасында яхшыртабыз. Необходимость рассмотрения площадок ТКО на территориях. Нәкъ менә уртак эш нәтиҗәсендә проект схемаларына төзәтүләр кертергә һәм ишек алдын чыннан да һәркем өчен уңайлы итәргә мөмкин. Хәзер яшәүчеләр алдында мөһим этап тора. 2 адрес: Ленин урамы 203 һәм Изаил Зарипов проспекты 33 адресы буенча яшәүчеләр тавыш бирергә тиеш. Әгәр дәгән 50%-тан артыграк кешеләр риза дип тавыш бирсәләр, икенче елны әлеге ишек алдында төзелеш эшләре башланачак. Громова урамындагы 8-нче йортта яшәүче ханым безнең телекомпаниягә үзенең җитди борчылуын белдерде. Ул яшәгән күп фатирлы йорт янында даими йөри торган этләр көтүе турында зарлары белән уртаклашты. Ул билгеләп үткәнчә, хайваннар барлык халыкка, шул исәптән балаларга куркыныч тудыра. Низах турында Алса Әхмәтҗанов белеп кайтты. Без килгәндә Громова урамындагы 8-нче йортта яшәүче ишек алдында йөрүче хуҗасыз этләрне ашата иде. Кадрларда күренгәнчә, этләр төрле яшьтә, кайберләре чипланган, кайберләре юк. Әлеге өйдә яшәүчеләрнең кайберләре этләрне ашата һәм аларга шартлар тудыра. Икенчеләре территория буенча тыныч кына хәрәкәт итә алмыйбыз дип зарлана. Бу 4 аяклы хайваннар зарарсыз күренсәләр дә кайвакыт ачулы булалар, ә бу кешеләр өчен куркыныч тудыра, ди бу йортта яшәүче Галина Новикова. Ул безне бу хәлне аңларга чакырды да инде. Здесь их штук 6-8, наверное. И вот
Утром я сама вышла на работу, лично на меня. Монда олар 6-8 булалар. Бер көнне иртән мин эшкә чыктым һәм шәхсән минем артымнан этләр йөгерде. Калганнары әйләндереп алдылар. Бәхеткә тешләмәделәр. Берсе тешләсә, башкалар да ябышыр иде. Ә бит урамда балалар, алар инде урамга чыгарга куркалар. Менә минем оныгым кибеткә урамга чыга алмый хәзер. Они боятся. Вот у меня внучка в 3 классе учится. Она боится в магазин, на улицу. На папу набросилась. Вот на зятю набросается. Он отмахивался термосом от них. И на меня набросилась. И там на школьниках набросилась. Еще моя подруга Маша набросилась. Бер яктан хайваннар турында кешелеклелек һәм кайгырту мөһим, ләкин икенче яктан күп фатирлы йортта яшәүчеләрнең куркынычсызлыгын тәэмин итәргә кирәк. Бу ишек алдының этләре йорт подъезды янында яшәргә күнеккәннәр, чөнки биредә аларны гел ашаталар. Хәтта беренче кат балконы астында төн үткәрер урыннары да бар. Шулай ук җыелган халык урам этләренә уңайлы шартлар тудыру өчен аларны каядыр урнаштырырга әзер булуларын әйттеләр. В пределе, в приюте, они там сытые будут. Если им создаете условия, только за. Полевая 13 адресы буенча да безгә шалтыратып әйттеләр, монда этләр барлыкка килгән. Алар әле кешеләр өчен бик куркыныч түгел, алар 1-2 ай элек кенә туганнар. 5 кешек һәм шушы базада эшләүче хезмәткәрләрнең бер генә теләге аларны приютка озатырга. Һәр көнне аларны ашату авырракка туры килә диялар. Бу база хезмәткәрләре этләрдән мондый бүләк көтмәгән. Хәзер алар карамагында бер юлы 5 эт. Әлегә алар кечкенә матур җан ияләре, ләкин үскәч проблемалар булачак ди җирле халык. Уже не знаем, что с ними делать. Ну и кормим, конечно. Кто приезжает, вот так вот дает им. Один их не прокормишь. Мондай очракларда бу проблеманы тиз арада хәл итү өчен беренче чиратта хайваннарны контрольдә тоту хезмәтләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Если мы собаку по просьбе жителей возвращаем обратно. Әгәр без этне халык үтенече буенча кире алып киткән урынына кире кайтарсак һәм бу эт ишегалды кешеләренә агрессия күрсәтә икән, бу эт приютка урнаштырылырга тиеш. Яки кураторларның берсе үзенә ала. Югыйсә бу мәсьәлә хәл ителмәячәк. Бу хәл аянычлы тәмамланырга мөмкин. Әлмәт районы белән бүген без эшләмибез. Безнең контракт 1 ай элек ябылды. Өстәмә килешү төзелмәгән. Ләкин мин кемнәргә вәгъдә бирдем, ярдәм итәрмен. Договор не заключен, вот, но всем, кому я пообещала, я обязательно помогу. Эльвира Кутуева шулай ук полевой урамындагы этләр мәсьәләсен хәл итәргә тырышачагын билгеләп үтте. Аларны якын арада алып урнаштырачак. Агромова урамындагы этләргә килгәндә ул шулай ук аларга яшәү урыны эзләячәк. Алсу Ахмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә урам сәнгате турындагы гадәти күзаллауны үзгәрткән очрашу узды. Шәһәр объектлары буйлап стандарт экскурсия урынына гид Данис Әхмәтҗанов катнашчыларга шәһәр ритмын табырга тәкъдим итте. Вакыйганың төп идеясе урамнарны бизәүче арт-объектларның ничек яңгырый алуын белү өчен музыка һәм визуаль образларны чагыштыру. Рәссам Данила Шози һәрбер кешенең балачак хатирәләре зур роль уйный дигән фикергә килә. Һәм 2022 елда хәзинәләр белән тартма муралын ясый. Әлеге урыннан экскурсия башланады. Гид бирде эчке бала турында кайгырту, истәлекле предметлар һәм үткәнгә портал чагылады. Он выполнен при помощи аэрозольных баллончиков. На мурале, вообще тема мурала это... Ул аэрозоль краска ярдәмендә эшләнгән. Муралның темасы эчке бала турында кайгырту. Хезмәтендә рәссам балачагы белән бәйле булган 16 предметны җыя. Биредә мәсәлән, әти-әнисе бүләк иткән Самарканд плитәсе, абыйсы ясаган агач кулон, диңгездән алып кайткан төрле артефактлар бар. Различные артефакты с моря. Маршрутка 4 объект кергән иде. Сәфәрдә катнашчылар яблоня алмагач скульптурасына Әлмәт төзелүнең беренче елларында утыртылган алма аллеялары турындагы истәлек булуын белде. Аннары катнашчылар рәссам Марат Морикның кайгырту дигән хезмәтенә юнәлде. Гид әлеге эштә Әлмәтнең тарихи үткәне һәм мөселманнарда бакчаның символик мәгънәсе бергә үрелә һәм тормыш алып баруда чагылуын ассызыклады. Собака является таким образом собаки, которую, собственно, художник взял из приюта, изобразил ее здесь для того, чтобы показать, что забота проявляется по-разному. Вселенная галәм дип исемләнгән бәйләнгән арт-объект катнашчыларда аеруча кызыксыну уятты. Гид билгеләп үткәнчә, бәйләү Татарстанда элек-электән киң таралган булган һәм рәссам Катиканың эше моны тагын бер кат искә төшерә. Бер объекттан икенчесенә күчкәндә һәм хәтта алар янында ял минутларында да кабул итүне көчәйткән махсус сайланган саундтреклар яңгырады. Когда я слушаю музыку и смотрю на какое-то произведение искусства, сразу
приходят какие-то ассоциации, и совершенно на другом уровне уже получается прочувствовать работу. Дарина Мороз моңа кадәр берничә тапкыр велоэкскурсиядә катнашкан булган. Мондый формат урам сәнгатен яңа, тирән эмоциональ яктан ача ди ул. Денис очень... Он подобрал музыку, словно она была создана для этой экскурсии. Как бы это высокопарно не звучало, поэтому погружение было полное. В плане медиации это тоже больше вовлекает в процесс. Мондай форматта экскурсиялар алга таба да дәвам итәчәк. Алар турында тулырак сез Ачык остаханәләрнең Telegram каналында белә аласыз. Нәкъ менә шундый саундтрек белән экскурсиядә булырга телисез икән, Данис Әхмәтҗанов әлбәттә аны сезнең өчен кабатларга да әзер. Алсу Нуриева, Лия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луча Әлмәт телекомпаниясе. Берәүләр җәяүле сәяхәтне хуп күрсә, икенчеләре тимер атларда элдерергә ярата. Соңгы елларда популярлык казанган эндуро мотоциклларын азнакайда да иярләүчеләр шактый. Күршеләребез уртак мавыгыларын ассызыклап сезон ябылуга багышланган чара уздырды. Анда азнакайдан һәм республиканың башка районнарыннан килгән 80 мотоциклчы чыгыш ясады. Көтүп алынган мавыктыргыч вакыйга эндуро дисциплинасындагы традицион мотоцикл йөреше 2025 елда сезонны ябуга багышлана. Әлеге чара районның яшьләр үзәге белән берлектә оештырылган. Безнең районда инде берничә ел рәттән эндуро 16 дигән мотоклуб эшләп килә. Алар быелны яшьләр үзәгенә шулай бергә кушылып, үзләренең матур чараларын үткәрергә дигән тәкъдим белән чыктылар. Без инде әлбәттә аларның бу тәкъдимен рәхәтләнеп кабул итеп алдык. Яшьләребез белән бергә эшләргә, аларны юл кагыйдәләренә тагы бер тапкыр искә төшереп өйрәтергә, алар безнең табигатьне сакларга, юлларда исән имин йөрергә дигән теләктә калабыз. Азнакай районында мотоспорт клубы ачылуга 3 сезон гына булса да, аның үз тарихы, үз традицияләре бар. Без бүген үз осталыгыбызны күрсәтергә килдек, диләр егетләр. Я из города Азнакаево, занимаюсь вместе где-то 5-6. Мин Азнакай шәһәреннән якынча 5-6 ай шөгыльләнәм. Бу техниканы бик ошатам, шуның өчен аны сайладым. Мин барлык катнашучыларга да уңышлар телим. Успехов, без падений, без травм. Курку белмәс кыю егетләр 3 сәгатьлек юлга кузгалды. Бу гади сәяхәт кенә түгел, эндуро туфраклы юллар, урманнар һәм иң экстремаль маршрутлар өчен ясалган. Шулай итеп, сезон ябыла, тимер атлар киләсе язга кадәр гаражларга китә. Ләкин Азнакай районы мотоциклчылары алда яңа маршрутлар, яңа җиңүләр һәм яңа очрашулар булуына ышана. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Автор җыры клубында Казанның Вета төркеме концерты узды. Музыкантлар үзләренең 15-тән артык җырларын башкарып, җанатарларга бой программа бүләк итте. Иҗат кичәсен без дә күреп кайттык. Вета группасы тарихи дуслык һәм музыка турындагы яхшы фильм сценарийын хәтерләтә. Коллектив мәктәп елларында ук барлыкка килә, әмма чыгарылыш узгач 6 елдан соң катнашчыларның юллары аерыла. Ел ярым элек язмышаларны сыйныфташлар очрашуында кабат очраштыра. Һәм әлеге вакыйга алар тормышында зур роль уйный. Сагыну һәм иҗат итү теләге дусларны яңадан берләштерә һәм алар төркемне яңадан торгыза. Я как инициатор подошел к каждому из своих Мин инициатор буларак төркемдә катнашкан һәр дустым янына килдем һәм яңадан безнең төркемне торгызу теләгем турында сөйләдем. Иң беренче чиратта без моны үзебез турында истәлек калдыру максаты белән эшләдек. Без беребез дә мәңгелек түгел бит, шуңа үзебездән соң из калдырырга телибез. Киләчәктә безнең балаларыбыз, оныкларыбыз безнең иҗат белән танышачак дигән фикер илһамландыра. Я думаю, будет им интересно, по крайней мере. Дуслыкта һәм бердәмлектә туган иҗат теләсән дип паузаларында җиңергә сәләтле дип саный башкаручылар. Коллективның тагын бер үзенчәлеге бар. Алар барлык материалны музыканда, текстларында бергәләп иҗат итәләр. Ветаның яңартылган составына 6 музыкант керә. Аларның берсе Юлия Яруллина. Кыз 6 яшеннән музыка белән шөгыльләнә. Төркемдә, скрипкада да, тамбуринда да уйный. Когда очень хочется
Ниндидер рухи музыка уйнаганда әлбәттә мин скрипка белән кушылам. Ритмлы тиз җыр булса, инде бермә инструмент өстим. Барлык җырны да чын күңелдән башкарабыз. Текстка да карыйбыз, музыканы да җентекләп иҗат итәбез. Безнең сәребез ул барлык күңелебезне биреп башкаруда. Душа, сердце, все, секрет. Туган шәһәр, өйгә кайтасы озын юл, мәхәббәт тарихы, җил һәм йолдызлар турында җырлар тыңлаучыларның күңелләрендә үз урынын таба. На самом деле очень классно. Я не ожидала, что в нашем городе вот так вот можно прийти и послушать музыку такого уровня в такой домашней атмосфере. Честно говоря, я в восторге, что у нас в городе проводятся такие мероприятия. Спасибо организаторам, что часто сюда прихожу. Мне это очень нравится. Чара ахырында тамашачылар җырчыларның тагын Әлмәткә килүенә өметләнүләрен белдерделәр. Республика буенча ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз карашы бәйгесенә гаризалар кабул итү дәвам итә. Бәйге Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән үткәрелә. Конкурсның төп максаты республиканың социаль-икътисади үсешенә, үсеп килүче буынны тәрбияләүгә, гаилә институтын ныгытуга, мәдәнияткә һәм рухияткә ярдәм итүгә зур өлеш керткән хатын-кызларны алга итерү. Әлмәт хатын-кызлар берлеге барлык теләүчеләрне бәйгенең муниципаль этабында катнашырга түбәндәге номинацияләрдә чакыра. Хатын-кыз ана, хатын-кыз мәдәният һәм рухият, хатын-кыз галим, минем язмышым, минем һөнәрем, хатын-кыз лидер, хатын-кыз бизнес-леди, 3нче яшь героиниса, хатын-кыз ел үрнәге. Шулай ук чара төбәкнең социаль иминлеген үстерүгә, гаиләгә, балаларга ярдәм итүгә, хезмәт коллективларында уңай шартлар тудыруга керткән өлешләре өчен хатын-кызлар иҗтимагый оешмалары тарафыннан танылу алган иратлар өчен Ират лидер һәм Ират игелекле йөрәк номинацияләрдә каралган. Традиция буенча конкурсның финалы халыкара хатын-кызлар көне алдыннан Казанда узачак. Тулырак мәгълүмат безнең социаль шелтәрләрдә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.